Фирдүстән интервью аласым бар иде, соңга калып беттем инде. Тегедә соңга калып беттем. Эй, менә алып була мин хәзер интервью инде китмәгән булса ярый инде. Соңга калып беттем инде. Афәрин, молодец! Нәрсә булды? Нәрсә булды? Статьяңны укыдык, менә, бо! Нинди статья? Кыш бабайдан интервью алгансың бит. Мондый әле интервьюның булганы юк. Мин сине шундый акыллы дип гомердә дә уйламаган идем. Нурифат, син кирәген бирәсең. Эшкә дә килмәдең. Ә интервью инде язылган. Моның кадәр оста итеп язган кеше юк иде әле сиңа кадәр. Аңламаган була, менә кара, менә, менә, язмасам дияме куялар, менә. Менә. Әле мин яздым. Син әле Тимаевтан да нирәк популяррак буласың. Менә интервью, елын-елы укыдым. Бөтен яшьлек хатирәләрем искә төште. Ул Кыш бабайны юк дип сөйләделәр бит әле бер ара. Яңадан эшләдем. Молодец! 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 Ой, ашыгам мин интервью алып бар Тимаевтан. Син язмаган инде. Ха, интервью мине Тимаев көтә итегендә, алып әле монда. Аптыратмагыз әле. Рәхмәт, балаларым. Әлегә минем вакытым юк, язам. Ничек инде мин синнән бүген бит интервью алырга тиешем. Мин бит энем журналистларның нинди икәнен беләм. Бер төрле сөйлисең, икенче төрле язалар. Шуңа күрә үзем чыгарга булдым. Мин чыгаргач, мин язгач, дөрес була. Миңа хәзер язасы да булмый инде. Юк инде энем. Чыкты бит инде интервью. Алло. Юк әле. Аның урынына мин эшлим. Менә хаттан бер ноктасын куям да. Оп, окей Google. Мә, сиңа. Бүләккә энем конфет. Яңа ел белән сине. Статьяң өчен премия. Могҗиза энем, могҗиза. Әле премия генә түгел, Рифат, сиңа Кыш бабайдан эксклюзив интервью алган өчен рәхмәт хаты. Менә моны мәңгелеккә сакла, яме? Давай. Котлыйбыз, Молодец! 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 Рифат, Рифат, син кайда инде? Гәҗит чыкты бит инде. Тимаев белән интервью көткән идек. Булмагач, менә болай чыгарасы булды инде. Молодец. Афәрин. Кара әле, гел шулай булсын ул яңа ел алдыннан. Эшкә киләсең. Синең өчен интервью язып куйганнар. Гонорарын бирәләр, дипломын тоттыралар. Вот болай булгач, журналист булып эшләргә дә була. Кайгырма, брат. Теләкләрең тормышка ашыр. Яңа ел белән сине. Молодец. Әйдәгез, кызлар, егетләр. Традицияне дәвам итеп, киттек үзебезнең елка янына. Әйдәгез. Балалар, мин сезгә хәзер бик матур җыр җырлыйм, журналистларга багышлап. Журналистлар безне яза, килде, китте сүзне. Эй, гафу итегез. Эй, үзебезнеке. Елка, елка, без Кыш бабай, татарча җырлыйк. Болай да бөтен дөнья рус телендә сөйләшә, нишлисең син? Чыршы, чыршы. Эй! Чыршы, чыршы, без сине сагынып киттек ел буе. Чыршы, чыршы, без сине сагынып киттек ел буе. Син тагын да матуррак бизәлгәнсең бу юлы. Син тагын да матуррак бизәлгәнсең бу юлы. Ура! Балалар, әле мин бит сезгә күпме күчтәнәчләр алып килдем. Ул күчтәнәчне болай гына алып булмый. Хәзер һәрберегездән берәр куплет шигырь, я булмаса берәр мәзәк, я булмаса җыр, бию дә ярый. Әйдәгез әле журналист кызлар егетләрнең талантларын тикшереп алыйк әле. Кемнән башлыйбыз? Әйдәгез мин. Әйдәгез. Кыш бабай, Кыш бабай безне бик ярата. Ул безгә яңа ел бүләге тарата. Гөлем сиңа. Икене. Юк, синең буең озын сиңа. Күп итеп бирәм. Афәрин. Кем дәвам итә? Ә мин чыгып. Әйдә. Кул чабабыз. Кыш бабай килгән ап-ак тун кигән, кем генә чыгар дип өйдән. Чыксаң өшетә, битне чеметә. Менә шул аның бөтен эше дә. О, афәрин. Миңа да күбрәк кирәк. Ә, сиңа да күбрәк кирәк. Мә, сеңелем. О! Анекдот сөйлим әле. Бер авыручы бик каты авырып, бер кеше бик каты авырып киткән дә, моны салганнар бәлнискә. Врач килеп кергән дә, әйтә икән, минем сезгә ике яңалыгым бар. Кайсысыннан башлыйм? Әйбәтеннәнме, начарыннанмы? Теге кеше әйтә икән, юк, начарын гына әйтегез. Ник алай дигәч, чөнки мин журналист дип әйтә ди. Ярар, киттек. Кем нәрсә эшли? Әйдәгез мин. Ага. Кыш бабай, быел бит туган телләр елы. Мин бер куплет башкарырмын әле, бер куплет җыр. И туган тел, и матур тел, Әткәм, әнкәмдәй теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел артык. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел артык. Кул чапыгыз. Менә балалар, Казан уртасында басып торабыз. Менә мәркәзебез Казанда шы туган телне җырлау нинди зур бәхет яңа елга карата. Киләсе елыбызда шушы туган телебезне онытмыйча, туган телебезне җырлап, һәр вакытта да милләтебезне, һәр вакытта да телебезне алга куеп, матур яшәргә насыйп булсын. Афәрин һәм сиңа күчтәнәч. Күп иттереп бирәм, күп иттереп. Балалар, минем инде китергә вакыт, кайтырга вакыт. Минем әле йөрисе юлларым ерак. Шуңа күрә барлык журналист кызларга, егетләргә исәнлек, саулык телим, түземлек телим. Һәм безнең нинди яңалыклар бар, барсы да матур яңалыклар да, әйбәт яңалыклар да, авыр, начар яңалыклар да сезнең сайтлар аша тыңларга насыйп булсын. Яңалыкларга килгәндә бары тик матур яңалыклар гына. Безнең илебездә сугыш булмыйча, шушы җирләрдән котылып, матур яңалыкларны гына тыңларга насыйп булсын. Сау булыгыз, исән сау булыгыз. Пока! Киләсе елга хәтле. Алло. Рифат, сиңа ашыгыч шундый эш бар. Нинди эш инде? Быел Кыш бабай ролендә булачак икән Фирдүс Тямаев. Эксклюзив интервью алырга кирәк, башка кешеләр өлгергәнче. Тиз генә эшкә килеп җит. Эшкә килеп җитеп ала алсаң, сиңа премия. Премия? 5000 сум. Ник мин төшермәдеммени? Хәзер үкмени? Нәрсә инде бу?